12 июнь Өфөлә кала көне әйлдә Рәсәй көне билдәләнә. Башкортстанның баш калаһында Рәсәй нисек сагыла? Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Рәсәй мусулмандары үзәк диния назараты рәисе, югары мөфти һәм Өфө калаһының почетлы гражданины Тәлгать Таштин. Һаумыгыз, мөфти хәзрәт. Аллаһ шөкер, алхамдулиллах. Мөфти хәзрәт, һез Өфөлә күптән яшәгән кеше буларак, Башкортстанның баш калаһын күптән белә, почетлы гражданин буларак, быелгы кала көнен ниндәй кәйфтәр белән каршылайсыз? Нисек үзгәрде йөзе нинди быел баш калабызның? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Min iң әүвәл үзәк диния назараты һәм аңарга баглы булган 2000-дән артык мәхәлләләр исеменнән Уфа каласының, баш калабызның әһлен, халыкны, ватандашларымны бөтен Башкортстан буенча да, илебез буенча да, Россия көне дә бүгенге көндә, бәйсезлеге көне җан күңелемнән тәбрик итәм һәм сәламлыйм. Аллаһ Раббул Азza тынычлык, иминлектәр бирсә иде, татулык, бердәмлектә Аллаһ Раббул Азza бер-беребезнең кадерен белеп, туган илебезнең кадерен белеп, яшәүләрен насыйп әйләсен. Шушы теләкләремне әйтәсем килә. Шуннан да Башкортстан баш каласында, Уфада минем ярты гына түгел, яртысынан да күбрәк гомерем үтеп бара. Алхамдулилла, 46 ел китте. 80 елга килгәннән бирле. Туган калагыз хәзер димәк? Туган кала шикеллек бөтенләй. Bütün балаларым да, оныкларым да шушында яшәйбез. Уфа халкы йомшак халык. Ямлы халык. Әлхамдулилла. Төрле милләтләрдән була торган булса да, менә шушы татулыкның кадерен белеп бүген тормыш җиңел генә түгел. Төрле сынаулар, төрле бәләләр килеп тора. Бүгенге көндә bütün Европа якларынан да, Украинада нәрсәләр булганлыкларын күреп торабыз. Күреп кенә түгел. Шуларга җан күңелебез белән дуалар да кылабыз, Аллаһтан сорыйбыз, тиз көннәрдә тынычлыклар урнашса иде дип, яугирләребез дә сәламәт имин кайтсалар иде дип, имамнарыбызга хәттәк, батюшкаларга хәттәк анда безнең солдатлар белән, яугирләребез белән бергә. Шушындый вакытта да югалмый тынычлык, иминлекне саклау, хәлебездән килгәнчә мәрхәмәт, шәфкатьле булып, аиләләребездә дә, күршеләребез белән дә bütün ildə тынычлык, иминлекне сакларга тырышу, бу зур бер ниъмәт. Күреп торабыз, андый сынаулар безгә генә түгел, bütün дөньяга да килде. Араб илләрендә, Иранда нәрсәләр булганлыкларны бер-берсенә кадер-хөрмәт югала язды. Халыкара мөнәсәбәтләрдәге кагыйдәләр тетелеп ташланды. Явызлыгын туктатмыйча булмый. Хәлдән килгәнчә менә безнең илебездә тырышып, җир өчен талаш түгел икәнлеген без беләбез, тырыша. Чөнки 90-нчы елларда безнең илебезгә дә ярамаган, кабул итә алмаслык гадәтләр керә башлады. Хәтта Европада нинди бахырдык, нинди әшәкәлекләр була торган булса, безнең илебезгә дә үтеп килә башлаган иде. Вакытында туктата алдыкмы бу әшәкәлектән илебезгә инүен? Вакытында мөмкинчелеккә карата. Ил таркалганнан соң, без әле кайларга китмәдек. Шул ук җирдә яшәйбез. Ул ясалма шикләр. Бер олы дәүләттә 300 миллионга якын халык итеп яшәгән вакытыбызда бернинди гаугалар фәләннәр юк иде. Бердәмлекне сакларга тырышадыр идек. Бернинди мигрантлар фәләннәр дигән сүз юк иде. Ләкин буларны күпертергә, зурайтырга маташулар аркасында менә безнең Украинада, Донбасста нинди хәлләр, анда бит төрле милләт халыклар яшәделәр. Көмерендә чыгарыга, аннары bundan 81 ел элек Явыз Гитлерны җиңеп, Берлинга хәттәк ата-бабаларыбыз барып җитте, әлхәмдүлилләh. Күмәк еңүе без һәм Әйе, анда зур өлеш без Башкортстаннан да, bütün илебезнең өлкәләреннән дә барып җакладылар. 27 миллионга якын курбаннар булды. Бүген яңадан шул яктан 100 ел сайын бундай хәлләр кабатлана.
Şunun için bugünkü günde biz Ufa'nın da ilimizin de yubileylerin günlerin bayram itetirgan bolsak, en birinci bu bizim şükür bayramımız bularga tiyişli. Allah'a şükür. Lakin dualarımızda da hem Allah'a yalvarganda, tınışlık, eminlikte özümüzge gine tügül, alarını da iske düşürge. Şunun bile birge devletimizin yetekçileri. Әйткәндә, бына ошо тыныслыктың, иминлектең, бердәмлектең ул булуы безнең илебездә һәм төбәгебездә, республикабызда булуы, ул нинди эш һөҗүмтәһе, нинди традицияларга таянабыз, нинди кыйммәтләребезне югалтмабыз. Bunda bit Ukrayna'da bulgan işler de bu kara karşı turular da Avrupa bile yer için tügül aslında. Onlarga belki yer gerektir. Belki tarıraktır. Tarsınalardır. Lakin o 100 yıl sayın kabatlanıp dura. Manda özümüzün ruhi, ahlaki kıymetlerimizni saklav turunda. Ata babalarımızdan tuğan ilimizge muhabbet, tatuluk, şuşalarını saklav, birdemlikni saklav. Her vakitte tarihten de göremiz. Kitaplarımızda da var, tarih kitaplarımızda da, balalarımızda da okudurga tiyişimiz ana. Çünkü bu tuğan il degen söz jirgine tügül. Anda bizden etiyenilerimiz, ebi babalarımız yata. Şol tufraka singen, canları, ruhları aleyhinde, yukarıda, kıyamet gününe kadar Allah nasip etse, aşağıdan ikmegimiz de içken şişme suları da şol tufraktan çığa. Şunlara göre alarını terbiyelev şundan başlana, ikmeginden, suğundan başlana. Emmene özümüzün üstümüzdeki vazifa, balalarımızın, yaşlarımızı terbiyelev. Bugünkü günde salatlarımız bile birge imamlarımız da dura. 65-70 yaşlıkları da, 40 yaşlıkları da, şehit gitkenleri de var. Allah'ın rahmetinde bulsunlar. Alar yavgirlerimiz bile birge. Yavgir degen sözden kimdedir? Yavlarga tügül, tuğan ilini saklav için. Şunlara göre Allah'a muhabbet, tuğan ilge muhabbet bile bağlı. Bizge bunda prezidentimiz bir yılımızda Rusya halklarının birdemlik yılı degen yalanını aytıp bütün ilimiz boyunca şunu ispat etirge tırışabız. Ol birdemligimiz bir yıllık kına tügül, ömürlük bolsaydı. Buatlar mı hınagan bu bizden sonra buatlar boyuna balalarımız, unuklarımız da gelecekte de şu birdemlik tatulukni sağlık bitirgen bolsak, anı saklav Allah'ın yardımı bile hiç şeksiz bulat işli. Lakin halimizden kilgenini özümüz tırışmıştırge tiyiş. Şul vakitte ilde bereket, tınışlık, eminlik bulaşak Allah nasip etse. Umuman bizning халыкта, bizning o'sha Rossiyada yashovchi xalqlar arasida vatan ham iman tushunsahi, ular bir-biridan ayrılgıhız, şulaymi? Her cumada söyledim. وَقَدَ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Allah Teala özüne bendeşilik kursiyetini, özünün hoca tanımını buyurduğundan sonra hiç şeksiz ata analarınızga ilgiliğinizni kılığız diye. Bu Allah'ın kanunu. Şul tertip olmasa, ata-ananın kadrini bilmesek, bizim balalarımız da kadrimizni bilecek ol vakitinde. Şu ay bulgan vakitte gına, primus pokoleniyeler buğundan bağlanıp bir şılbır şekilde getirip, ötken tarihi bilen de gururlanırlık, bugünkü günün de kadrini bilirlik, gelecekte özünün davamın, balalarında, unuklarında gelecekte hiç fiksiz göresin. Ol ise tatuluk, birdemlik, tatulukka, birbirini anlauga, tanışlıkka tözülgen birlik bola. Müftü Hazret, Üfü ol Rusya musulmanlarının үзәге, һәм бұл үзенә күрә безнең башкалага ала һәм безнең үзебезгә лә зур җаваплылык өстәй түгелме? Cevaplık elbette hiç şeksiz her bir adam balasının üstünde var. Allah Teala varımızın canların var etken vaktinde ben sizin Rabbiniz tügül mü, hocağız tügül mü diye. Eyyedip bütün canlar kabul etken. Dünyaya kilgeçtin, biz bunda kulakka kilgen bu yurtta. Bir günlük kaytaşalık vakitimiz yetecek. Şeksiz. Allah'ını tanımayan kişiler bile dünyadan megege tügül ikenlikine. Cevaplılık her kişide, her bende de, ata-anada da, evi babalarda da. Lakin dini iş, şu yaşa ol. Din dünyada gerek. Uzak dünya nazaratı elhamdülillah bugünkü günde 237 yıl düzülgenine. 3 asır yakın. Bu mesuliyetinin ululuğu, ben
баягына әйттем, 46 ел хәзер бу вазифада хезмәт итүемә. Башлаган вакытыбызда нибары 94 мәчет бар иде. Шуның 16-сы Башкортстанда иде. Бүгенге көндә Башкортстанда гына 1600-гә якын мәчетләребез, мәхәлләләребез бар. Илебез буенча 8000-нән артты, әлхәмдүлилләh. Союз иле булган вакытында 340 кына бөтен Орта Азия, Кавказлары безгә караган мәчетләр 340 кына иде. Мәчетләр салынды. Университет бар илебез буенча. Иң беренчесе 1989 елда Уфада, Аллаһка шөкер, ачылды. Бүгенге көндә дәвам итә. Безгә баглы булган 8 мәдрәсәбез бар, әлхәмдүлилләh. Жаңа биналар да төзелде. Дәүләтебез фондларда төзеп ярдәм итә, әлхәмдүлилләh. Башкортстанда җитәкчеләребез, әлхәмдүлилләh, Радиф Фәритович үзе дә фондлар төзеп, иман фондлары төзеп, шушылардан ярдәм итеп торалар. Бүгенге көндә 850 шәкерт университетыбызда укый. Хәтта Кырымда да, Уфада, Ислам университетында укыган шәкертләребез эшли, Аллаһка шөкер. Бу мәсъулиятне үтәргә тырышуыбыз безнең үстәгенә түгел, иң беренче аиләдә үк башланырга тиешле. Хәзер мәктәпләребездә дин, традицион динләрнең, ягъни Аллаһдан күндерелгән, пәйгамбәрләр аркылы җибәрелгән диннәр, христианнар, яһүдләр, мусулманнар, шуның тарихын өйрәнү инде 5-6 елдан бирле бар мәктәпләребездә. Мәдәниятен өйрәнү. Быелыбыздан Аллаһ насыйп итсә, рухи мәдәният нигезләре керә. Монда әдәп әхлак турында ата-аналарга ярдәм өчен, әлбәттә. Аннары иң мөһим нәрсә хакында сөйләшүгә артистлар гына, таныклы кешеләр генә түгел, хәтта имамлар да, башка дин әһелләренең дә җитәкчеләре барып мәктәпләрдә сөйләшәк, Аллаһ насыйп итсә. Һез әйткән кыйммәтләрне хаклау турында был шулай бит. Ахлак шул. Пәйгамбәр алейһиссәлам әйтә, күркәм холык белән адәм баласы төне буена намаз укыган, көне буена ураза тотканның савабына ирешер ди. Исәнләшәдә белмәсә, ата-ананың кадерен белмәсә, остазының, укытучысының мәктәптә кадерен белми торган булса, кем булып чыга ул? Шуннан башлана әдәп әхлактан. Калган өйрәнәсе килсә, мәчеткә бара, кем ширкәүгә бара, ихтиярында. Зур рәхмәт сезгә, мөфти хәзрәт, әңгәмәгезгә һәм әйткән тәгълиматларыгызга, безнең тамашачыларыбызга файдалы булгандыр дигән ышанычтабыз. Һәм әлбәттә, һезне лә ихлас күңелдән Фигалаһа көне, Россия көне белән ихлас күңелдән рәхмәт чакырганыгызга. Илебездә тынычлык, иминлек булсын. Башкалабыз Уфада да бигрәк тә тынычлык, иминлек булсын. Бер-беребезнең кадерен белеп яшәп, шатлык, куанычта киләчәкләрендә күрергә, бәйрәмнәребездә, һәр көнебездә дә шатлык, сөйнеш белән Аллаһ Раббул Гызза үткәргә насыйп әйләсен. Рәхмәт. Сәламәт булыгыз. Хөрмәтле тамашачылар, Россия мусулманнары үзәк диния назараты рәисе, югары мөфти һәм Өфе каласының почетлы гражданины Тәлгать Таҗетдинны һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Һау булыгыз.